22 июнь түні Қазан урама қараңғы тынлықтағы шәм елқына. Қан қиғыш суғышның әр үйректе сақланған хәсірет утысыман. Шәмнер тұтып езлеген кіші атлы Максим Горький паркынан юл алып, Миллениум көпірі аша жеңу паркына таба баралар. Фәнис Мінәуаров қолындағы шәмін бабасы истәлігіне қабызған. Ол 1941 елда Бейік Ватан суғышына кете, яу қырында ятып қалған. Бу чара әби бабаларыбызның батырлыгын онытмаска ярдәм итә. Алар безнең якты киләчәгебез өчен тырышкан. Алар белән кыгырланып яшибез. Роман Тургеневның бабасы Ленинградны қамалыштан азат итүдә катнашкан. Қан кыйгыш бәрелешләрдә халык була. Оныга аның туганнар каберлегендә җирләнгәнен ачыклаган. Онда барып, батыр бабасы рух алдында баш ия. Мы отдаем дань уважения всем погибшим. Без ватанны саклап көрәшкән һәм яу кырында һәлак булган кешеләрне хөрмәтлибез. Киләчәк буын имин тормышта яшәсен өчен алар үз гомерләрен кызганмаган. Жеңу паркында ватан каһарманнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек ут янына чәчәк салдылар. Сугыш батырлары рух алдында баш ию чарасында волонтерлар, төрле оешма хезмәткәрләре, ветеран, шик сакчылары катнаша. Соғысның бірінші көннән пограничниклар 85 мең пограничник басты на защиту безнең илебезне. Онытырга ярамый, безнең историяларны белергә тиешбез. Бу кадрлар узган кичтә төшерелгән Җиңү паркында 25 мең шәм кабыздылар. Алардан данлыклы Т-34 танкының сурәтен ясыйлар. Татарстан колхозчысы дигән язу аның халык телендәге атамасын аңлата. Бу танк Бөек Ватан сугышы чорында иң популяр хәрби техника саналган. Безгә шуннан бу идея килде, чөнки менә Саба районы яшьләре 1942 елда шундый инициатива белән чыкканнар. Инде акчалата җыеп, шушы танкларны алып инде фронтка җибәрергә дигән. Шуннан да алар бик зур суммада акча җыеп, 200 ләп танк инде ясап җибәрә алганнар. Әби бабаларның сугышта катнашканнары онытырга тиеш түгел, аларны истә тотарга кирәк. Сугышның утлы сурәтләре акциясе бөтен ил буйлап үтә. Казан анда шәмнәр иң күп кулланылган шәһәр. Хәтер чарасында СВО зонасыннан ялга кайткан хәрбиләр дә катнашты. Нацисты решили завоевать. Ул вакытта нацистлар безнең илне яулап алырга теләгән. Шушы ук хәл хәзердә кабатлана. Без батыр ата-бабаларыбызның дәвамчылары үзебездән соң киләчәк буынны да чын каһарманнар итеп тәрбияләргә тиеш. Иртәнге сәгать 4 Казан хезмәт батырлыгы шәһәре стелласы. Аркадий Гайдар исемендәге яшьләр үзәге вәкилләре моннан Урицкий паркына таба кузгалды. Алар үткән ел 1418 метр. Бөек Ватан сугышы да 1418 көн дәвам иткән. Бейік Ватан сугышында минем әни ягымнан Сәми була бабай катнашты сугышта. Ул 1942 елда фронтка китә. Берлинга хәлек җитте ул һәм 45 елда Улаваш Крестенсәу ия кайтып җитте. Бүген башкаладагы һәйкәлләр янында кызыл кәнәферләр янып торган шәмнәр күрергә була. Инзилә Хөсәйнова, Алия Сабирова, Алмаз Заетдинов. Яңа гасыр каналы.